Түбән Кама районында яшәүчеләр үзара салым җыюшында актив катнашалар. Әйтергә кирәк, әлеге программа республика бюджетыннан да финанслана. Халыктан җыелган һәр бер сумга бюджеттан 4 сум өстәлә. Әлеге чараларга юллар салына, зиратлар рәткә китерелә, су белән тәэмин итү мәсьәләсе хәл ителә. Хәзер эшләр Ширамәт авылында да ахырына якынлашып килә. Биредә балалар өчен уен мәйданчыгы барлыкка киләчәк. Төрле уен җайланмалары, тагыннар куелган балалар мәйданчыгы инде әзер диярлек. Бары брусчатка җәеп бетерәсе һәм әйләнә-тирәне рәткә китерәсе кала. Биредә өлкәннәр дә спорт белән шөгыльләнә алачак. Балалар мәйданчыгы белән футбол кыры үзара салым акчалары хисабына төзелә. Чөнки программа бик отышлы ди Ширамәт авылында яшәүчеләр. Халыктан җыелган һәр бер сумга бюджеттан 4 сум өстәлә. Җирле хакимият та үз өлешен кертә. Детский площадка ясарга инде, балалар шат безнең, минем үземнең 2 бала бар. Монда гел уйнарга, бик әйбәт, бик матур. Балалар өчен акча не жалко, как говорится. Вот, шулай. Барса матур. Рәхмәт. Ширамәт авыл җирлегендә үзара салым акчаларына башка эшләрдә тормышка ашырылган. Мисал өчен Поповка белән Камский бистәсендә урам яктырткычларын урнаштырганнар. Киләчәктә чүп контейнерлары өчен мәйданчык та булдырырга уйлыйлар. Әлеге сорау чираттагы җыенда күтәреләчәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар.